Вот поэтому, если мы призываем к забастовке медиков, то забастовки по-итальянски. Второе. Вопрос возник вот по поводу политической партии «Коммунисты России». Это единственная коммунистическая партия в Российской Федерации, кроме КПРФ, которая прошла регистрацию. Мен бүгінгі медицина шарттары белән берсен һич канәгать түгел. Әгәр дә без әйтәләр, табиблар кесәңә генә карап торалар, авырсаң диләр. Ну нишләсеннәр? Хәзер түләүле медицинага бара бит тормыш. Аның яңа бетергән врачның мен белән аның нәрсә? Акчасы, эшләгән акчасы. Аннан соң мин үзем соңгы 18 ел эчендә авыру балалар белән укытучы булып эшләдем әлбәттә. Санаторийда укытучы булып эшләдем. Миңа авыру темасы, сәламәтлек саклау темасы һич шит түгел, ят түгел миңа. Анда ничек кенә кешенең тилмергәнен күрәсең. Һәм аларга, табибларга, ну, йөрәгең белән бөтен кеше өчен кайгыртырга кирәк. Шунда гына лаеклы табиб була, аның тормышы яхшы булса гына. Хәзер мин үзем генә без ярый пенсия эшләдек тә шунда, ну, ашка үлмәстән пенсиябез бар әле дигәндә яшәрлек. Хәзерге яшьләр, медиклар, ну, шәфкать туташлары һәм шулай ук табиблар, алар шулай ук лаеклы ялга чыгарга тиешләр бит. Булай әз генә акча эшләсәләр, әз генә аларның юк кына акчалары белән алар нинди пенсия эшләрләр микән? Һәм врач кеше, табиб кеше, әгәр дә аның уенда бүген бу акчаны нәрсәгә сүзем микән? Балаларыма яким алыйм микән? Ашарга тотыйм микән дип торса, яхшы табиб булмый. Аларның шулай ук кеше арасында матур киенеп, үз карашы белән безне дәвалап тотарга тиешләрбез. Мәсәлән, поликлиникага килгәч, сыргауханага килгәч бендәндә, шуларга яхшы булсын иде дип, үзең турында гына уйларга ярамый бит.